609 хәдис. Ан Әби Хурайрата, анна Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям кал, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Саласатун фи даманиллах." Өч кеше Аллаһның э, даманы астында, ягъни гарантиясе астында. Ягъни бу сүзләр мәгънәсе, ягъни Аллаһ бу кеше белән булачак. Аллаһ шушы кеше белән булачак һәрчак, аны саклаячак һәм аңа булашачак. Кемнәр болар өч кешеләр? Беренче раҗулун хараҗа иля мәсҗидин мин мәсаҗидиллаһи газза ва җал. Беренчесе, әгәр бер кеше өеннән мәчеткә чыгып китә икән. Бер кеше өеннән мәчеткә чыгып китә икән, ягъни намаз укырга, я инде ихтикафка, я инде башка бер мәсьәлә, бу кеше Аллаһның гарантиясе астында. Күз алдына китерәсезме? Икенчесе вараҗун хараҗа газиян фи сәбилилләһ. Икенчесе инде Аллаһ юлында тырышырга, көрәшергә чыккан кеше. Һәм өченчесе раҗулун хараҗа хаҗан. Менә э, безнең хәзер хаҗ вакытлары җитә инде һәм инде менә бүген иртәгә кешеләр инде безнең кардәшләребез, э, безнең җирдәшләребез хаҗга юл юлга чыгачаклар. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, хаҗга чыккан кеше шулай ук Аллаһның гарантиясе астында. Аллаһның гарантиясе астында, ягъни бу кеше өенә кайтып җиткәнче Аллаһ аның белән гел булачак, Аллаһ аны саклаячак, Аллаһ аңа булышачак. Аллаһ аңа булышачак. Шуңа күрә э, хаҗга чыккан кеше инде бу кеше көннәрдә э, Аллаһның рәхмәте белән хаҗга чыккан кеше бу хәдисне истә тотсын һәм нинди генә авырлык килмәсен, шушы э, пәйгамбәрнең сүзләренә искә алсын, Аллаһ аңа булышачак, Аллаһка эндәшсен, Аллаһ аны иншаллаһ калдырмаячак. Аллаһ аны калдырмаячак. Һәм бүгенге ахыргы хәдис, 611 хәдис, ан Мухаммад ибн Исмаил, Юк, яңадан.